ел саен безнең өчен октябрь ае иң якын, иң кадерле ай. Чөнки нәкъ бу айда безнең өчен тормышыбызның яме, маягы, терәге, таянычы булган иң кадерле, иң якын кешеләребезнең, әти-әниебезнең туган көннәре. Ә быелгы октябрь ае, алтын көз мизгеле аеруча истәлекле. Безнең кадерләребез, газиз кешеләребез, әти-әниебез Флүзә Әмин кызы һәм Дамир Солтан улы Ибраһимовлар 60 яшьлек матур гомер бәйрәмнәрен билгели. Без, аларның балалары, ихлас күңелдән күркәм бәйрәмнәр белән кайнар тәбрик итәбез. Сөекле әниебез Флүзә Әмин кызы 1959 нчы елның беренче октябрь көнне Чакмагыш районының Югары Аташ авылында туып-үсеп, унынчы сыйныфны тәмамлаганнан соң Туймазы медицина училищесында шәфкать туташы һөнәрен үзләштерә һәм бар гомерен изге һөнәргә багышлый, кешеләр сәламәтлеге сагында тора. Кадерле әтиебез Дамир Солтан улы 1959 нчы елның унөченче октябрь көнне Илеш районы Иштирәк авылында дөньяга килеп, һөнәри училищеда водитель һөнәренә ия була. Кадерләребез, күз нурларыбыз, яшьлекләренең чәчкә аткан чагында танышып, кавышып, Себер якларында тормыш корып җибәрәләр. Әниебез стоматология бүлегендә шәфкать туташы, әтиебез водитель булып эшли. Гаиләләрен түгәрәкләп, бер-бер артлы без, мәхәббәт җимешләре, уллары Денис белән Динар якты дөньяга килгәнбез. Чит якларда ничек кенә рәхәт булмасын, барыбер туган як адәм баласын үзенә тарта. Яшь Ибраһимовлар гаиләсенең дә язмышына нәкъ шушы юллар язылган булган, күрәсең. 1993 нче елны Илеш якларына кайтып төпләнгәч, әниебез район үзәк дәваханәсенең стоматология бүлегендә эшләвен дәвам итте, әтиебез шәхси эшкуарлык эше белән шөгыльләнде. Бүгенге көндә дә кадерләребез, әти-әниебез тырыш хезмәттә. Безне, ике улларын җил-яңгыр тидермичә үстереп, икебезгә дә белем алырга ярдәм итеп, зур тормыш юлына чыгарганнары өчен чын күңелдән рәхмәтлебез. Түбәнчелек белән баш иябез. Алар, әлбәттә, безнең өчен һәрьяклап үрнәк булып торалар. Эшләгән урыннарында намус белән эшләп, хезмәттәшләре арасында ихтирам яулаган, Тату гаилә булып яшәп, туганнары белән һәрвакыт аралашып, кирәк чакта ярдәм кулын сузарга әзер торучы, безнең өчен таяныч, терәк булган, яраткан әти, әниебез алар. Пар канатлы булып, кайгылары күрмичә, безне шулай яратып, уңышларыбызга сөенеп, ныклы сәламәтлек, шатлык-куанычлар белән бергә-бергә күп еллар яшәргә язсын әле. Күңелегез һәрчак шулай яшь булсын, йөрәгегез тормышның һәр мизгеленә, һәр якты көненә шатланып, дәртләнеп типсен. Юбилеегыз белән сезне, безнең кадерләребез! Изге теләк, назлы сүздән башка, табып булмый, Изге бүләкне, безнең өчен бик тә кадерле сез, бик тә якын, бик тә кирәкле. Сөю назыгыз безгә ак нур сибә, карашыгыздан җылы бөркелә. Безнең өчен юк җир йөзендә сездән кадерлерәк беркем дә. Шатлык-сөенечләр ташламасын, кайгы-борчу капка какмасын, Ходай сезне бары безнең өчен күз карасы кебек сакласын. Хөрмәтле Флүзә Әмин кызы һәм Дамир Солтан улы Ибраһимовлар, бу изге теләкләр белән тулы котлау хатының авторлары сезнең газиз балаларыгыз, улларыгыз Денис, Динар, киленегез Айсылу. Киләчәгегез җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын, хөрмәтле юбилярларыбыз! Якты көннең һәрбер иртәләре Килсен сезгә кояш, нур булып, Сәламәтлек, бәхет юлдаш булсын, Куанычлар килсен ургылып. Ходай сезгә озын гомер бирсен, Еллар үтәсегез бар әле, Матур юбилейларыгызны бергәләшеп Бәйрәм итәсегез бар әле. Ә хәзер инде чиратта җыр бүләк. Кирәк түгел алтын көмеше дә, Читтә торсын барлык байлыклар. Ишек ачып өйгә кайтып кергәч, Ярый әле әти-әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, Әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, Яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, Әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, Яшәр өчен безгә сез кирәк. Шат елмайган алар йөзләреннән Юкка чыга ару талулар. Сый хөрмәтле өстәл яннарында Ярый әле әти-әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, Әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, Яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, Әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, Яшәр өчен безгә сез кирәк. Ходай сезгә озын гомер бирсен, Урап үтсен иде кайгылар. Безнең өчен догаларда булган, Ярый әле әти-әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, Әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, Яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, Әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, Яшәр өчен безгә сез кирәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, Яшәр өчен безгә сез кирәк. Әти-әни безгә сез кирәк. Әни, әти, безгә сез.